Апрель башында Шыгай ауылының өлкөр мәдәни үдәгәндә быйыл 3-нче тапкырга Едүксә район бейүү конкурсының беренче этабы узгайны. Катнашучыларның күплеге аркаһында конкурс Иньяр район мәдәният йортында һәм Шыгай авылында үткәрелде. Үткән азнала конкурстың икенче туры оештырылып, җиңүчеләр билдәләнде. Оештырылган сара каланың 255 еллык юбилеен арналды. Быйылгы конкурс башка елдардагынан оештырылу кимәленең яхшырак, катнашучыларның күбрәк һәм оттарак булуы менән аерылып торды. Шул аркылы иң яхшыларды билдәләүдә авырга төште. Шулай да жюри агзалары яңгыл һәм коллектив бейүләр арасыннан оста бейүчеләрне хайлап алуга иреште. Гран-при награждается Гузалья Сайфуллина, Шыгай ауылы. Сертификат иштең. Өченче ел рәттән оештырылган был конкурс хәзер традицион рәвештә 2 елга бер үтәсәк. Һәм ул Риф Габитов призына Едүксә бейүчеләрнең район конкурсы дип аталасак. Конкурска мәртәбәле исем бирү Риф Габитовтың юбилей алдыннан уга зур бүләктә булды. Әлеге жюри буларак та, гомумән хөрмәтле кунак буларак та ошо конкурста катнашырмын дип уйлыйм. Алаберха конкурс елдан үсер, яңа хулыш алыр, яңа табыштар алыр. Һәм әлбәттә конкурста җиңүчеләр үзләренә яңа дәрт туйыр. Һәм республика һәм башка конкурсларга катнашыр өчен көч-куәт туплар үзендә ышаныс тудырыр дигән өметтә калабыз. Конкурстың мәртәбәһе арту районда бейүү сәнгатенең үсешенә зур өлеш индерер һәм данлыклы кешеләре белән билдәле булган Белорет ерендә тагы ла әллә күпме бейүчеләр үтеп сыгыр дигән ышаныс белдерә килгән кунаклар. Бүгенге шул тиклем таланттарды карап, уларның бейүү осталыгына хокланып, күңел шул тиклем тулышты. Киләсәктә Риф Габитов күк, безнең ардаклы бейүчебез күк, яңа йондызлар ошо сәнгать өлкәһендә кабыныр дип ышанам. Едүксә бейүү конкурсында Шыгай мәдәният йортының бейүү түңәрәгендә шөгыльләнүчеләр зур баһага лаек булды. 2нче класс укучысы Гүзәлия Сайфуллина Коралай бейүү менән гран-прига лаек булһа, Гөлминас Хафизовага беренче урын бирелде. Бұл конкурста катнашу безгә яңа сән бирде, дәрт өстәне, без тагыла ныклабрак тырышып, артабандан яңа бейеклектәр үрләргә, яңа конкурсларда катнашырга, бәлки республика кимәленә сыгарга тырышасакбыз инде шуннан алып. Бүген конкурста күп бейем. Уны миңа бейеүде Лера апай өйрәтте. Мине беренче бейеүде Айгөл апай бейетте, Коралай бейеүен. Икенче бейеүемдә Лера апай бейетте башлады. Миңа бейергә бик охшай. Мин киләсәктә бейеүче булуым килә. Лера апай һәммә балаларды бейеткә килә. Быйылгы конкурс бик күп таланттарда асты. Киләһе Едүксә бейүчеләрнең район конкурсы 2019 елда узачак. Оештыручылар сарага тагыла күбрәк бейүчеләр ялеп итү өчен дәртләндерү сараларını диләй. Эльза Мөхәммәдиева, Валентин Бубнов, яңлыктар хезмәте.